балам, біз жер шақтағы Питрау бейрамдарын көрген болсаң сен. Нинди бейрамсың ол, Питрау? Питрау шешек бейрамы. Бүтін шерден де дауа бола тұрған 41 түрлі шешек, үлен тамырларын, қойын сібіркілерінде шул күнне әзірлеп қалдыралар. Сен көрдің ме Питрауны? Ол күнне бүтін ауыл халқы бірсін-бірсі тәм-тым білән сыйларыйы, таңға қадар түгәрек ойыннар өрлеп тұрырыйы. Яш шелкіншектің бір-бірсіне тең бар таба тұрған күні ол Питрау. Оларда нишләгәннәр ул көнне? Питрау ул изге бәйрәм. Элек-электән Питрауда эш эшләү язык саналган. Шуңа күрә бу көнне авыл халкы бәйрәм иткән, бер-берсенә кунакка җирешкәннәр. Бүтән җирдә җыр-моң ишетелеп торган, дәртле иттереп уйнаган гармун тавышына ничек инде биимичә түзәсең ди. Питрау тәнендә учак жағып, аның өстеннән сикерә торган аяк. Бер-берсен сайлаган җегет белән кыз учак өстенә сикергәндә кулларыннан тотыша. Куллары айрылмаса, димәк тиздән туй буласы. Куллары айрылды исә, бергә булырга язмаган дигән ышану бар иде. Питрау үтте, җәй бетте диләр керәшеннәрдә. Питраудан соң кошлар да сайрамый, үлән дә үсмәй. Ә Питрау көнне кызарган кояш күргән кеше гомерен байлыкта, муллыкта үткәрәчәк.